Рәхимле, шәфкатьле Аллаһ исеме белән башлыйм эшемне. Чын мактау, җирне вә күкләрне төзүче Аллаһуга хас. Яна ул караңгылыкны һәм яктылыкны бар кылды. Ике төрле яктылыкны бар кылды. Берсе табигать яктылыгы, кояш, ут кебек, икенчесе гакыл, фикер яктылыгы, Коръән, сөннәт яктылыгы кебек. Вә ике төрле караңгылыкны бар кылды. Берсе табигать караңгылыгы, кояшсызлык, утсызлык кебек, икенчесе гакыл, фикер караңгылыгы, имансызлык, динсезлек кебек. Бу хәлдән соң кафирләр Коръән яктылыгыннан качып, имансызлык караңгылыгына кирип, Аллаһудан башканы илаһы тотарлар. Аллаһ беренче атагыз Адәм галәйһиссәламның тәнен балчыктан халык кылды. Соңра һәрберегезгә гомер билгеләде вә һәрберегезгә билгеләнгән әҗәл аның хузурында. Шуннан соң да сез Аллаһ эшләренә шик тутасыз. Ул Аллаһ җирдә вә күкләрдә эш кылучы, хөкем йөртүче илаһ. Сезнең ачык вә яшерен эшләрегезне һәм нәрсә кәсеп иткәнегезне дә белә. Кафирләргә Раббының аятларыннан бер аят килсә, ягъни бер мөгъҗиза яки Коръән аяты килсә, алар аны инкар итәләр. Аларга һәр кайчан чын иманга, хак дингә өндәүче Коръән аятлары килсә, алар аны ялган диделәр. Коръәнне вә мөселманнарны мәсхәрә кылып көлүләренең җәзасы аларга тиздән килер. Әллә күрмиләрме? Алардан элек күпме кафирләрне һәлак кылдык. Җир өстендә сезне урнаштырмаган яхшы урынга аларны урнаштырдык һәм күктән яңгырны да аларга кирәгенчә генә иңдердек. Яна аларга бакчалары астыннан ага торган елгалар кылдык. Алай да иман китермәделәр. Аларны гөнаһлары өчен һәлак иттек. Һәм алардан соң урыннарына башка кешеләрне урнаштырдык. Әгәр кафирләр соравы буенча Коръән аятларын сиңа кәгазь битләренә яздырып иңдергән булсак, аны кафирләр куллары белән тотар иделәр, аннары бу сихрдән башка нәрсә түгел дип инкар итәр иделәр. Кафирләр әйтте: "Кашки Мөхәммәдкә фәрештә ингән булсачы, аның хак пәйгамбәр икәнлеген безгә әйтер иде" дип. Аллаһ әйтте: "Әгәр без аларга фәрештә иңдерсәк, әлбәттә аларны һәлак итү белән эш тәмам булыр иде. Фәрештә иңгәннән соң аларга һич нәрсә өчен вакыт бирелмәс. Әгәр пәйгамбәрне фәрештәдән кылсак, әлбәттә аны ир кыяфәтендә кылыр идек. Алар кешеләр кигән киемне кияр иделәр. Синнән әвәлге пәйгамбәрләр дә шулай мәсхәрә кылындылар. Аларга да мәсхәрә кылганнары хәтле мәсхәрә ителергә хөкем ителделәр, җәзасын алырлар. Әйт: җир өстендә йөрегез һәм яхшылап карагыз. Аллаһ һәм рәсүлләр хакында ялган сөйләүчеләрнең хәле ничек тәмам булган" дип. Мөшрикләр Мөхәммәд галәйһиссәламне мәсхәрә кылып, төрлечә зулым итеп тә кешеләрне исламга чакырудан туктата алмагач, патша итәбез, күп мал бирәбез, ташла бу эшеңне диделәр. Аллаһу Тәгалә аларга түбәндәге аят белән җавап бирде: "Әйт, җирдәге вә күктәге нәрсәләр кемнеке? Һич кемнеке түгел, фақат Аллаһу Тәгаләнеке" дип. Аллаһ үзе теләгән бәндәләренә рәхмәт кылуны үзенең өстенә йөкләде. Булачагында шикләнергә дә урын юк, кыямәт көнендә әлбәттә Аллаһ һәммәгезне дә хөкем итәр өчен җыяр. Ахирәттә үзләрен мәңгелек хәсрәткә саласы кешеләр дөньяда чакларында Коръәнгә ышанмаслар, яки ышанып та гамәл кылмаслар. Кичтә вә көндездә Аллаһ тәрбиясе белән карар тапкан мәхлуклар һәммәсе Аллаһу Тәгаләнеке. Вә ул ишетүче һәм белүче. Әйт, җирне вә күкләрне төзүче Аллаһуны ташлап, бер зәгыйфь мәхлукны үземә ярдәмче һәм илаһы итеп алыйммы? Аллаһ бөтен мәхлукны ризыкландыра, әмма үзе ризыкланмый. Аңа ризык кирәкми дип, мин мөселман булган кешеләрнең беренче мөселманы булу белән һәм дә мөшрикләрдән булмау белән Аллаһудан боерылдым диген. Әгәр мин бидгатьче мөшрикләргә ияреп, тәрбиячем булган Аллаһу Тәгаләнең хөкемнәренә хилафлык кылсам, әлбәттә олуг кыямәт көненең газабыннан куркамын дип. Хисап көнендә берәүдән газап алынса, гафу ителсә, тәхкыйк ул кешегә Аллаһ рәхмәт кылды. Ул көндә газаптан котылу, ачык өстенлек табу, югары дәрәҗәгә ирешүдер.
Әгәр Аллаһ сиңа нинди булса да зарар ирештерсә, ул зарардан котылу өчен сиңа юл ачучы булмас, мәгәр Аллаһ үзе ачар. Вә әгәр Аллаһ сиңа хәерле эшне ирештерсә, әлбәттә Аллаһ һәр эшкә кадир. Вә ул, Аллаһ, куллары өстеннән эш йөртүдә кадирдер. Вә ул һәр эш өстеннән хөкем йөртүче һәм бөтен вөҗүдтән хәбәрдар. Шәһадәт бирү гызрыннан нинди шәһадәт улуграк дип сора. Әлбәттә, әшһәду ан ла илаһа илляллаһ дип шәһадәт бирү. Аллаһның барлыгына һәм берлегенә шаһид булу, башка нәрсәләргә шаһид булудан улуграк. Әмма Аллаһның бөтен мәхлуклар хәленә шаһид булуы бөтен шәһадәтләрдән улуграктыр. Әйт, Аллаһ минем белән сезнең арада шаһид, вә миңа Аллаһудан Коръән вахи ителде. Сезне һәм һәрбер Коръән ирешкән кавемне Аллаһ газабы белән куркытмаклыгым өчен дип. Курыккан кеше Коръән белән гамәл кыла да җәһәннәм утыннан котыла. Курыкмаган кеше Коръән белән гамәл кылмыйча җәһәннәмгә керә. Эй мөшрикләр, Аллаһ белән тагын бер илаһы бар дип шәһадәт бирәсезме? Әйт, мин Аллаһудан башка тагын бер илаһы бар дип шәһадәт бирмимен дип. Яна әйт, әлбәттә, ул тиңдәше, иптәше юк бер генә илаһыдыр. Әлбәттә мин сез Аллаһуга тиңдәш кылган нәрсәләрдән бизүчемен дип. Китап бирелгән Яһуд вә Насара Мөхәммәдне үз балаларын белгән кебек беләләр. Алар үзләрен хәсрәткә салдылар. Инде иман китермәсләр. Аллаһуга ялганны ифтира кылган, яки аның аятларын ялган дигән кешедән дә залимрәк кеше бармы? Залимнәр шиксез Аллаһ газабыннан котыла алмаслар. Кыямәт көнендә һәммәләрендә хөкемгә җыярбыз. Соңра әйтербез мөшрикләргә: Аллаһның тиңдәше бар дип низаклашкан илаһыгыз кайда? Күрсәтегез дип. Мөшрикләр хөкем ителгәндә: "И тәрбиячебез Аллаһ, без дөньяда чагыбызда мөшрикләрдән булмадык" дип үзләренең мөшриклекләрен инкар итүләре үзләренә фитнә булыр. Ягъни дөньяда киреләнеп, мөшриклек белән мүптәлә булдылар, ахирәттә шул гаипләрен инкар итеп, газап өстенә газапны кәсеп итәләр. Карагыл, ничек үз үсләренә ялган сөйлиләр. Ягъни Аллаһы хузурына баргач та хакны катлап инкар итеп, үзләренең ялганчы икәнлекләрен үзләре ныгыталар. Аллаһуга ифтира кылып, Аллаһудан башканы илаһы итеп тоткан нәрсәләре алардан бизде. Алардан кайберләре синең сүзеңне тыңларлар, ләкин сүзнең төп мәгънәсенә төшенмәсләр. Шул сәбәпле Аллаһ хөкемнәрен кабул итмәсләр. Соңра күңелләренә аңламаулык пәрдәсен курдык, аңламаслар. Колакларына ишетмәүлек пәрдәсен курдык, хак сүзне ишетмәсләр. Әгәр алар Аллаһның мөгъҗизаларын күрсәләр, берсенә дә ышанмыйлар. Бу Коръән әввәлгеләрдән калган хикаяләрдән башка нәрсә түгел диюче кафирләр, хәтта яныңа килсәләр хакны инкар итеп, ялганны яклап синең белән бәхәсләшәләр. Ул динсезләр исламны кабул итүдән, Коръән белән гамәл кылудан кешеләрне тыялар һәм үзләре дә Коръәннән бик ераклар. Алар бу эшләре белән аңламыйча үзләрен генә һәлак итәләр, ләкин сизмиләр. Әгәр аларның җәһәннәм уты эчендә тукталып калганнарын күрсәң, бик әче хәсрәт белән әйтерләр: "И, кәшки без дөньяга кире кайтарылсакчы, Раббыбызның аятларын инкар итмәгән булсакчы, һәм Коръән белән гамәл кылып, камил мөэмин булган булсакчы" дип. Бәлки, аларның әввәлдә яшереп эшләгән эшләре ахирәттә ачыкланыр. Әгәр алар дөньяга кире кайтарылсалар, әлбәттә, әввәлдә Аллаһ тыйган кафирлек вә азгынлык юлларына төшәр иделәр. Әгәр дөньяга кире кайтарылсак, Коръән белән гамәл кылып, камил мөэмин булыр идек дигән сүзләрендә әлбәттә ялганчылардыр. Ул имансызлар: "Дөньяда яшәүебездән башка яшәү юк, үлгәннән соң терелешүләрдән түгелбез" диләр. Әгәр Аллаһы хузурында хөкем ителү өчен басып торганнарын күрсәң, шул вакытта Аллаһ әйтер: "Я, үлгәннән соң терелү хак булдымы?" дип. Алар әйттеләр:
Бәлки, ey Раббыбыз, үлгәннән соң терелү хак булды дип. Инде аларга Аллаһ әйтер: алай булгач, Коръәнне ва үлгәннән соң терелүне инкар итүегез сәбәпле җәһәннәм газабы татыгыз дип. Үлгәннән соң терелеп, Аллаһуга хөкемгә баруны инкар итеп, Аллаһ йөкләгән бурычларны үтәмәүчеләр тәхқиқ һәлак булдылар. Көтмәгәндә алар өстенә кыямәт килсә, шул вакытта әйттеләр: "Вәй үкенеч! Безгә хәсрәт, һәлакәтлек килде бит. Дөньяга алданып, ахирәткә хәзерләнмәүебез сәбәпле" дип. Алар гөнаһларын аркаларына йөкләп, Аллаһу хузурына килерләр. Әгәх булыгыз, аларның дөньядан алып килгән йөкләре нинди яман йөктер. Дөнья тереклеге алдый торган уенчыклардан башка нәрсә түгелдер. Дөнья балалар уенчыгы кебек. Уенчыклар ничаклы матур булсалар да, балалар туйганчы уйныйлар да, аннары ташлап китәләр. Дөньяда нәкъ шулайдыр. Кешеләр дөнья белән уйныйлар, аннары гомерләре беткәч, ташлап китәләр. Әмма ахирәт йорты Аллаһ хөкемнәрен бозудан сакланучы тәкъва кешеләр өчен хәерледер. Я, бу хакта гакылларыгызны эшләтмисезме? Ахирәтнең дөньядан артык икәнен аңламыйсызмы? Тәхқиқ беләбез, кафирләрнең каршы сөйләгән сүзләре сине бурчый. Ләкин бурчылма. Чөнки алар сине ялганчыга чыгара алмыйлар. Вә ләкин залимнәр Аллаһ аятларын инкар итәләр, җәзасын татырлар. Тәхқиқ, синнән әүвәлге рәсүлләргә дә ялганчы диделәр. Ул рәсүлләр кафирләрнең аларга ялганчы диюләренә һәм җәберләүләренә сабыр итеп түздиләр, хәтта ярдәмебез килгәнче. Аллаһуның вәгъдәләрен үзгәртүче юк. Аның әмерләре вакытында килер. Тәхқиқ, сиңа рәсүлләрнең хәбәре килде. Ягъни рәсүлләргә каршы көрәшкән кафирләр Аллаһ газабы белән һәлак булдылар. Вә әгәр кафирләрнең исламнан баш тартулары сиңа авыр булса, әгәр җиргә тишек тишәргә вә күккә менәр өчен баскыч ясарга көчең җитсә, кафирләргә мөгъҗиза күрсәтер идең. Ягъни җир астына төшеп вә күккә менеп мөгъҗизалар күрсәтсәң дә, иман китерәчәк түгелләр. Әгәр Аллаһу Тәгалә теләсә, әлбәттә аларның һәммәсен дә Коръән юлына җыяр иде, ләкин теләмәде. Син җаһилләрдән, наданнардан булма. Ягъни Аллаһ күндермәгән кешеләрне туры юлга, ислам диненә күндерәм дип хыялланма һәм тырышма да. Булмас. Хак сүзләрне төп мәгънәсенә төшенеп тыңлаган кешеләр генә кабул итәрләр. Дөньяда яшәгән чакларында ук мәйит булып яшәгән кафирләрне Аллаһ тергезү көнендә тергезер, аннары Аллаһуга кайтырлар. Кафирләр әйттеләр: "Кәшки Мөхәммәдкә Раббысыннан аның пәйгамбәрлеген дөресләүче мөгъҗиза индерелсәче" дип. Син аларга әйт: "Тәхқиқ, Аллаһ кадир мөгъҗиза индерергә, ләкин аларның күбрәге белмиләр." Ягъни мөгъҗизага ышанмаган кешеләргә мөгъҗизага ияреп газап килгәнен белмиләр. Җирдәге төрле хайваннар һәм ике канатлары белән оча торган кошлар сезнең кебек җәмәгать булудан башка нәрсә түгелләр. Ягъни үз җинесләре белән җәмәгать булып яшиләр, һәрбере үз хәлләре белән мәшгульләр һәм Аллаһуны да зикр итәләр. Ләүхил мәхфуздагы китапта язмыйча һәр нәрсәне калдырмадык. Соңра һәр мәхлук кубарылып Раббыларына кайтырлар. Безнең аятларыбызны ялган диючеләр хак сүзләрне ишетүдән саңгыраулар, хак сүзләрне сөйләүдән телсезләр, шуның өчен алар адашу караңгылыгындалар. Аллаһ үзе теләгән кешене Коръәннән гафил итеп хак юлдан адаштырыр, һәм үзе теләгән бәндәсен Коръән белән гамәл кылдырыр да туры юлга күндерер. Бидгать мөшрикләргә әйт: "Беләсезме, әгәр Аллаһудан башка да илаһы бар дигән сүзегез дөрес булса, Аллаһуның каты газабы яки куркынычлы кыямәт сезгә килгәндә үзегез илаһы тоткан бер мәхлуктан ярдәм сорарсызмы? Әлбәттә бу эшне эшләмәячәксез. Бәлки сез куркынычлы вакытларда Аллаһуның үзенә түбәнчелек илә куллык күрсәтәсез һәм ярдәмне дә Аллаһудан гына сорыйсыз. Әгәр Аллаһ теләсә, сораган нәрсәгезгә юл ачар.
Куркынычлы вакытларда ясалма, ялган илаһыгызны онытасыз. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, тәхқиқ синнән әввәл булган өммәтләргә дә рәсүлләр җибәрдек. Ләкин алар инкар иттеләр. Без аларны ачлык вә башка авырлыклар белән җәзаладык, шаят түбәнчелек белән Аллаһуга итәгать итәрләр дип. Әгәр аларга бездән авырлыклар ирешкән чакта, түбәнчелек илә Аллаһуга куллык күрсәтсәләр, Аллаһ аларны газап кылмас иде. Ләкин күңелләре имансызлыктан каралып катты һәм шайтан аларга Аллаһуга каршы булган эшләрен изге итеп күрсәтте. Алар Аллаһуның вәгазьләрен һәм газап белән куркытуын онытсалар, дөньяви эшләрдә уңышларга юл ачтык. Хәтта алар Аллаһ биргән нигъмәт белән шатланыр һәм мактаныр булдылар. Ләкин Аллаһуга шөкер итүне вә гыйбадәт кылуны оныттылар. Шул вакытта без аларны аңсыздан газап белән тоттык. Алар өметсезләнеп, хәсрәтләнүчеләрдән булдылар. Зулым итүче кавемнең ахыры киселде. Хакыйкый мактау бүтән галәмнәрне тәрбияләүче Аллаһуга тиешле. Әйт, и Коръән белән гамәл кылмаучы гафилләр, күрәсезме, фикерләп карыйсызмы? Әгәр Аллаһ колакларыгызны һәм күзләрегезне бөтенләй томалап куйса, Аллаһудан башка тагын илаһы бармы? Бу нәрсәләрне сезгә кайтарып бирерләр. Карагыл дәлилләрне ничек ачык аңлатабыз, шуннан соң да алар аңламыйлар, хактан баш тарталар. Әйт, күрдегезме? Әгәр Аллаһ газабы сезгә сиздермәстән кинәт кенә килсә, яки күренеп килсә, котыла алырсызмы? Аллаһ газабы белән залим кавемнәр генә һәлак буладыр. Рәсүлләрне җәннәт белән шатландыручы ва җәһәннәм газабы белән куркытучы итеп кенә күндерәбез. Иман китереп, Коръән юлы белән тәрбияләнеп төзәлгән мөэминнәргә ахирәттә курку һәм кайгы булмас. Аятларыбызны ялган диючеләр, аларны газап тотар, иктикадлары һәм эшләре бузык булу өчен. Әйт, мин сезгә әйтмимен, Аллаһ хәзинәләре минем кулымда һәм яшерен нәрсәләрне беләмен ва мин фәрештәмен дип. Аллаһ хәзинәләре минем кулда булса, ни сорасагыз шуны бирер идем. Яшерен нәрсәләрне белсәм, һәрбер соравыгызга җавап бирер идем. Фәрештә булсам, кешеләр эшли алмаган эшләрне эшләр идем, диде. Диндә һеч кемгә, һеч нәрсәгә иярмимен, мәгәр миңа Аллаһудан вахи ителгән сүзләргә генә иярәмен. Әйт, күзле белән сукыр бер тигез булырмы? Коръән сүзләрен аңлар өчен фикерләп карамыйсызмы дип. Үлгәннән соң кубарылып, Раббылары алдында хөкем ителүдән куркучыларны җәһәннәм газабының катылыгы белән куркыт. Аларга анда Аллаһудан башка хуҗа һәм шәфкать итүче булмас. Шаят Аллаһуга тәкъвалык кылырлар. Мөшрикләрнең байлары Мөхәммәд галәйһиссәламгә: "Әгәр яныңнан фәкыйрьләрне кусаң, без сиңа иярербез", диделәр. Аларның сүзләренә карап янындагы фәкыйрьләрне кумакчы булды. Шул хакта түбәндәге аят иңде. Аллаһ ризалыгын үстәп, көндезләрен вә кичләрен Раббыларына гыйбадәт кылган зәгыйф яки фәкыйр мөэминнәрне яныңнан кума. Ул кафирләрнең гамәленнән һич нәрсәне хисап итмәк сиңа тиеш түгел, һәм синең гамәлеңнән һич нәрсәне хисап итмәк аларга тиеш түгел. Дошманнар сүзенә карап, фәкыйрләрне яныңнан кума. Әгәр кусаң, залимнәрдән булырсың. Әнә шулай фәкыйрләр хакында байларны фитнәләндердек. Ул байлар әйтсеннәр өчен: "Әйе, шул фәкыйр кешеләрне безнең арадан Аллаһ җәннәт белән ингам кылдымы?" дип, нигъмәтләргә шөкер итүчеләрне Аллаһ белүчерәк түгелме? Нигъмәтләрнең иң зурысы ислам динидер. Шөкер итүнең иң зурысы ислам динен дөрес тотудыр. Әгәр безнең аятларыбызга ышанучылар синең яныңа килсәләр, вәгазь тыңламак яки белем алмак өчен син аларга: "Сезгә Аллаһуның сәламе булсын. Сезгә рәхмәт кылучыны Раббыгыз өстенә алды. Сездән берәү наданлык белән бузык эшләрне кылса, аннары тәүбә итеп төзәлсә, тәхкыйк Аллаһ ярлыгаучы һәм рәхимле." Әнә шулай аятларыбызны кешеләргә ачык итеп бәян кылабыз, азгыннарның адашу юлы ачык беленсен өчен.
Әйт, и мөшрикләр, сез гыйбадәт кыла торган Аллаһудан башка нәрсәгә гыйбадәт кылудан Аллаһ тарафыннан мин бик каты тыелганмын дип. Яна әйт, и мөшрикләр, сезнең нәфесләрегез теләгән бузык эшләргә, ялган динегезгә, батил гадәтләрегезгә иярәчәк түгелмен. Әгәр сезгә иярсәм, тәхкыйк адаштым һәм туры юлга күнүчеләрдән булмамын. Әйт, мин Раббымнан күрсәтелгән дәлилләр белән генә эш кылам, ләкин сез ул хак булган дәлилләрне ялган дисез. Сез таләп иткән газап минем ихтиярымда түгел. Һәлак итүче газап белән хөкем итү Аллаһудан башка затның көчендә түгел. Аллаһ хакны бәян кыла вә ул хакны батилдан айыручыларның хәерлесе. Әйт, әгәр сез ашыгып таләп иткән газап минем ихтиярда булса иде, әлбәттә арабызда хөкем булып тиешле газапны алыр идегез. Аллаһ залимнәрнең эшен белә. Яшерен нәрсәләрнең ачкычлары Аллаһ кулында. Аларны Аллаһудан башка белүче булмас, вә ул коруда һәм суда булган нәрсәләрне белә. Яна агачтан бер яфрак төшсә, ул аны белә. Дәхи туфрак астында кечкенә бер орылык булса, һәм җирнең өстендә яки ичендә аз гына юешлек яки корылык булса, әлбәттә Аллаһ аларны алдан ук белеп, Ләүхил Мәхфүздә язып куймыштыр. Ул Аллаһ сезне кич төнлә үтерә һәм көндез ни эшләгәнегезне белә. Соңра рухларыгызны үзегезгә кайтарып сезне тергезер. Билгеләнгән гомерегезнең мөддәте тәмам булыр өчен, гомерләрегез тәмам булгач кайта торган урыныгыз Аллаһ алдында. Аннары кылган гамәлләрегез белән ул үзегезне таныштырыр. Ул, Аллаһ, куллары өстеннән кадир вә сезгә сакчы фәрештәләрен күндерер. Алар сезнең гамәлегезне язарлар. Инде берегезгә үлем килсә, без күндергән фәрештәләр аның рухын алыр. Фәрештәләр килгәч, һич михләт бирелмәс, күз йомып ачарга вакыт калмас. Үлгәннән соң кешеләр хак хуҗалары булган Аллаһуга кайтарылырлар. Агах булыгыз, хөкем итү Аллаһ эше вә ул хисап кылучыларның ашыгучырагы. Әйт, корыда һәм диңгездә караңгылыктагы куркынычлардан сезне кем коткарыр? Ул коткаручы заттан, түбәнчелек белән әшкәрәдә һәм яшерендә һәлакәтлектән коткаруын сорыйсыз. Әгәр бу һәлакәтлектән коткарса, әлбәттә Аллаһуга итагать итеп һәм гыйбадәт кылып, шөкер итүчеләрдән булыр идек дисез. Әйт, ул һәлакәтлекләрдән фақат Аллаһ үзе генә коткаручы һәм авырлыклардан азат итүче. Соңра Аллаһудан башканы илаһы тотып мөшрик буласыз дип. Өстегездән вә аяк астыгыздан сезгә газап җибәрергә, яки сезгә азган халыкны аралаштырырга Аллаһ әлбәттә кадир дип. Ягъни, мөселманнарның кафирләргә яки батил диндә булганнарга яки ислам динен бузучы бидгатчы мөселманнарга аралашулары шулдыр һәлакәт. Синең кавемең Коръәнне ялган диделәр. Хәлбуки ул Коръән хак. Мин сезне дингә көчләп кертүче вәкил түгелмен диген. Коръәндә хәбәр бирелгән һәр нәрсәнең урыны һәм вакыты бар. Коръәндә әйтелгән сүзләрнең хак икәнлеген тиздән белерсез. Әгәр аятларыбызны яманлап сөйләүчеләрне күрсәң, хәтта башка сүзгә күчкәннәренә чаклы алар янында торма, кит. Вә әмма алардан киселү хакындагы Аллаһ хөкемен шайтан сиңа оныттырса, хәтереңә төшү белән кит. Залим кавемнәр янында торма. Коръән белән гамәл кылучы тақва мөэминнәргә лазым түгел Коръән юлында булмаган кешеләрнең эшен яки гөнаһын хисап кылу, ләкин Аллаһ газабыннан саклансыннар өчен вәгазләнү лазым. И Мөхәммәд галәйһиссәлам яки аның өммәте, диннәрен уенчык итеп тоткан һәм Аллаһ хөкемнәрен җиңелгә санаган вә дөньяга алданган кешеләрдән кисел, алардан саклан. Имансыз, динсез яшәп һәлак булмасыннар өчен аларны вәгазь кыл. Бит газаптан котылу өчен Аллаһудан башка ярдәм бирүче хуҗа вә шәфкать итүче зат юк. Коръән белән гамәл итмәгән кеше дөньядагы бөтен байлыкны җәһәннәмнән котылу өчен бирсә, кабул булмас һәм газаптан чыга алмас. Әнә шундый кешеләр Коръән белән гамәл кылмыйча һәлакәтлекне кәсеп итүчеләр.
исламга кафирлек кылганнар өчен аларга җәһәннәм газабы һәм эчәргә пычрак кайнар су булыр. Әйт, безгә файданы да, зарарны да ирештерә алмый торган затка гыйбадәт кылыйкмы Аллаһудан башка? Аллаһ безне туры юлга күндергәннән соң, бу туры юлны ташлап, әүвәлге адашуыбызга кире кайтыкмы? Шайтаннарның алдавы белән кырда яки урманда адашып аптырап калган кешеләр кебек, ул адашып аптыраган кешенең адашмаган юлдашлары да бар. Алар чакырырлар: "Кил, туры юл монда", дип. Әйт, әлбәттә Аллаһ һидаяте генә һидаят, яна бөтен галәмнәрне тәрбияләүче Аллаһуга итагать итеп, чын мөселман булырга Аллаһудан буйрылдык дип. Яна намазларны вакытында үтәү белән буйрылдык. Аллаһуга тақвалык кылыгыз. Ул Аллаһу ки, кубарылып аның хузурына барырсыз. Ул Аллаһ җир вә күкләрне халык кылды, хаклык белән вә кубарылачак көнне бар бул дияр, бар булыр. Ягъни терелегез дияр, һәммә кеше терелер. Вә аның сүзе хак, сабиттер. Бул дигәне булыр. Исрафил суры өрелгән көндә бөтен кешеләр өстеннән патшалык аныкы. Ул яшерен вә әшкәрә нәрсәләрне белүче, яна ул гадел хөкем итүче һәр нәрсәдән хәбәрдар. Яна ихтибар итегез. Ибраһим атасы Азарга әйтте: "Сыннарны илаһы дип белеп, аларга гыйбадәт итәсезме? Тәхкыйк сине һәм кавмыңны адашмакта күрәмен" дип. Әнә шулай Ибраһимга кавмының эшен күрсәткәнебез кебек, җир вә күкләрдә булган нәрсәләрне, мөгъҗизаларны аңа күрсәттек. Аллаһу Тәгаләнең бөтен эшләренә якыннан, шиксез ышанучылардан булсын өчен. Кич караңгы булгач, Ибраһим йолдызларны күрде. Йолдызларга гыйбадәт кылырга ярамаганлыкны аңлатыр өчен хәйлә кырып, бу сүзләрне әйтте, йолдызга ишарә кылып: "Бу йолдыз минем Раббым", диде. Иртән йолдыз югалгач, мөшрикләр янына килгәч, аларга: "Үзгәреп югалып киткән нәрсәләрне һич сөймим, илаһы дияргә риза түгелмен", диде. Ибраһим айның туганын күргәч: "Будыр минем Раббым", диде. Ай байыгач, мөшрикләргә карап: "Ай да үзгәрде, югалды. Әгәр Раббым мине туры юлга күндермәгән булса, әлбәттә мин дә сезнең кебек адашкан кавымнардан булыр идем", диде. Кояш тугач, аңа карап көлеп әйтте: "Бу кояш минем Раббымдыр. Барысыннан да зуррак, илаһы булырга яраклы", дип. Кояш байыгач, мөшрикләргә карап әйтте: "И кавымым, күрдегезме? Кояш та үзгәрде, югалды. Мин әлбәттә сез Аллаһуга тиңдәш иткән нәрсәләрнең һәммәсеннән дә бизүчемен", дип. Ибраһим әйтте: "Батилдән хакка авышканым хәлдә, җир вә күкләрне төзүче Аллаһуга йөземне юнәлдердем, вә мин Аллаһуга һич кемне, һич нәрсәне тиңдәш кылучы түгелмен", дип. Ибраһимның кавме үзләренең батил, пычрак эшләрен яклап Ибраһим белән әрепләштеләр. Аларга Ибраһим әйтте: "И мөшрикләр, Аллаһ һәм аның хөкемнәре хакында минем белән әрепләшәсезме? Хәлбуки, тәхкыйк ул мине туры юлга күндерде. Аллаһ белән тиңләштергән сезнең сынымнарыгыздан һәм намрутыгыздан курыкмыймын, мәгәр Аллаһның миңа берәр зарар теләвеннән куркам. Раббымның белеме һәр нәрсәне чолгап алды. Әйя, сез вәгазьләнмисезме?" дип. Ибраһим әйтте: "Аллаһуга тиңләштергән сынымнарыгыздан мин ничек куркыйм? Сез исә һич нәрсәгә ярамаган сыннарыгызны Аллаһуга тиңдәш кыласыз да, Аллаһудан һич курыкмыйсыз. Бит Аллаһ сыннарны илаһы урынына тотарга ярый дип хәбәр иңдергән юк. Ике фирканың кайсысы Аллаһ газабыннан имин булырга хаклырак? Ягъни Коръән юлына баручы хак мөэминнәр Аллаһ газабыннан имин булырлармы? Яки Коръән юлын күрмәүче мөшрикләрме имин булыр? Белсәгез, әйтегез." Иман китереп тә, иманнарына Аллаһуга тиңдәшлекне һәм башка зулым эшләрне катыштырмаган хак мөэминнәр Аллаһ газабыннан имин булачаклар. Һәм алар туры юлга күнегүчеләр. Күңеле саф, иманы көчле һәм дине дөрес булган мөселман гына Аллаһ газабыннан имин булачагына китергән дәлилебез көчле дәлил. Без аны Ибраһимгә бирдек. Саф иманы, дөрес дине һәм хак эше белән үскә чыкканлыгын мөшрик кавымы күрсен өчен.
Ибрахим пәйгамбәр һич кемнән курыкмыйча, Намруд кавымен исламга өндәгән өчен Намруд патшаның ачуы килеп, тау хәтле ут яндырып, Ибрахимне шул утка ташлатты. Ибрахим исә күлмәге дә көймичә, уттан имин чыкты. Бу эш Ибрахимгә дәрәҗә өстенә дәрәҗә булды. Намрудка һәм кавеменә газап өстенә газап булды. Әнә шулай үзебез теләгән кешеләрнең дәрәҗәсен дөньяда да, ахирәттә дә бөек кылабыз. Шиксез синең Раббың һәр нәрсәне белеп хикмәт белән эш кылучы. Ибрахимгә Исхакны ва аның угылы Якубны бирдек. Һәр берсен һидаятка салдык ва Ибрахимнан элек Нухны һидаятка салдык. Һәм Ибрахим нәселеннән Давудны, Сөләйманны, Әйюбны, Юсуфны, Мусаны, Харунны һидаятка салдык. Һәм чын иманлы, изге гамәлле кешене әнә шулай һидаятка салачакбыз. Яна Закарияны, Яхьяны, Гайсаны, Ильясны һидаятка салдык. Алар һәммәсе изгеләрдән. Дахи Исмагыйльны, Әл-Ясакны, Юнусны һәм Лутны һидаятка салдык. Үз заманаларында бөтен дөнья кешеләреннән аларны дәрәҗәдә артык кылдык. Ва ул пәйгамбәрләрне ата-бабаларыннан, балаларыннан һәм кардәшләреннән бәгъзеләрен һидаятка салдык. Аларны без сайладык һәм туры юлга күндердек. Бу пәйгамбәрләрнең юлы Аллаһу Тәгаләнең изһар кылып ачык күрсәткән туры юлы. Бу юл белән үзе теләгән бәндәләрен һидаятка салыр. Әгәр бу пәйгамбәрләр надан мөселманнар кебек бидгать гамәлләр белән яки мөшрикләргә ияреп Аллаһуга тиңдәшлек кылып мөшрик булсалар, әлбәттә аларның кылган изге гамәлләре югалыр иде. Ләкин пәйгамбәрләр бидгать гамәлләре ва хурафат ырымнарны дингә һич тә катнаштырмадылар. Халыкка иярмәделәр һәм наданнарның шәригатькә хилаф теләкләрен үтәмәделәр. Югарыда зикр ителгән затларга китап бирдек. Шәригат хөкемнәрен өйрәттек ва пәйгамбәрләрне белдек. Әгәр мөшрикләр пәйгамбәрләрне ва аларның эшләрен инкар итсәләр, тәхқиқ хакны инкар итми торган кешеләрне ул пәйгамбәрләргә яки аларның юлына беркеттек. Ул пәйгамбәрләрне Аллаһ һидаятка салды, аларның һидаятына ияр. Коръән хөкемнәрен өйрәткән өчен сездән дөнья малын сорамыйм диген. Ул Коръән белән дөнья кешеләре өчен вәгазьдән башка нәрсә түгел. Коръән Аллаһудан дөнья малын кәсеп итәр өчен һәм мәйетләргә укыр өчен бирелмәде, бәлки ахиратның мәңгелек тормышына әзерләнергә юл күрсәтер өчен тере кешеләргә бирелде. Гафил кешеләр Аллаһуны хак тиешле зурлау илә зурламыйлар. Шуның өчен аның әмерләрен үтәмиләр. Әйттеләр: Аллаһ кеше затына һич китап иңдермәде дип. Син аларга әйт: Муса китергән Тауратны кем иңдерде? Ул Таурат кешеләргә белем яктылыгы һәм һидаят. Аны кәгазьләргә язасыз, бәгъзе хөкемнәрен изһар кыласыз ва күбрәген яшерәсез. Яна үзегез һәм аталарыгыз белмәгән нәрсәләрегезне Таурат белән өйрәтелдегез. Шул Тауратны әлбәттә Аллаһ иңдерде дип. Аннары аларны үз ирекләренә куй. Батил диннәре, ялган сүзләре белән уйнап йөрсеннәр. Бу Коръән без иңдергән мөбарәк китап. Ул Коръән үзеннән элек иңгән китапларны дөресләүче. Без сиңа Коръәнне иңдердек шәһәрләр анасы Мәккә халкын һәм аның әйләнәсендәге бөтен дөнья кешеләрен Аллаһ газабы белән куркытмаклыгың өчен. Ахират көненә ышанган кешеләр Коръәнгә ышанырлар һәм намазларына сакчы булып вакытында үтәрләр. Аллаһуга ялган сүзне ифтира итүчедән дә залимрәк кеше бармы? Яки ул залим миңа вахи килде дип ялганлар. Хәлбуки аңа һич нинди вахи килгәне юк. Яки Аллаһ иңдергән аятларны мин дә иңдерә алам дияр. Әгәр залимнәрнең үлгән вакытларын күрсәң, бек авыр хәлдә, каты газап астында булырлар. Фәрештәләр аларга: Җаннарыгызны чыгарыгыз дип кулларын сузып каты сугарлар. Бүген хур итүче газап белән җәза ителәсез, Аллаһуга тиешсез сүзләр әйткәнегез һәм аның аятлары белән гамәл кылудан тәкәбберләнгәнегез өчен. Бүген тәхқиқ алдыма ялгыз килдегез. Мин сезне әввәлдә ялгыз халык кылган кебек, ва без биргән балаларыгызны, малларыгызны артыгызда калдырып киттегез һәм яныгызда шәфәгатьчеләрегезне күрмисез.
Аллаһуга тиңдәш кылган нәрсәләрегез ахирәттә әлбәттә шафагать итәләр дип низаклаша идегез. Кайда алар? Тәхқиқ, бүген Аллаһуга тиңдәш кылган нәрсәләрегез белән сезнең арада мөнәсәбәт киселде. Һәм Аллаһудан башка заттан көткән шафагатлар, бидгать гамәлләрдән көткән саваплар югалдылар. Шиксез, Аллаһу Тәгалә вак урлыкларны һәм җимеш төшләрен яручы, ягъни җиргә салган һәр урлыкны үстерүче, ул үлектән терекне чыгарыр вә теректән үлекне чыгарыр, бу эшләрне эшләүче Аллаһудыр. Аллаһудан ничек дүнәсез, ягъни аңа итагать итүне ничек куясыз? Ул таңны булдыручы вә төнне ял итәргә пәрдә кылды, һәм кояш белән айны көн хисапларын белергә уңай кылды. Бу эшләрне кылучы кудрәт вә белем иясе Аллаһ. Яна ул, Аллаһ, сезнең өчен йолдызларны бар кылды. Караңгы төннәрдә, сахрада вә диңгезләрдә йөргән вакытыгызда юл табар өчен маяк итеп. Белгән кешеләр өчен тәхқиқ аятларыбызны ачык бәян кылдык. Ул, Аллаһ, сезне бер Адам галәйһиссәламнан күбәйтте, сезгә Аллаһ билгеләгән әҗәлегезгә чаклы дөньяда карарланмак булыр, һәм үлгәннән соң кыямәт көненә чаклы икенче төрле хәлдә карарланмак булыр. Тәхқиқ аятларыбызны ачык фәһемләп аңлатып сөйләдек, аңлаган кешеләр өчен. Ул, Аллаһ, күктән яңгыр суын иңдерде. Ул су белән һәр төрле үсемлекне җирдән чыгарып үстердек, һәм һәр үсә торган табигатьне яшел төстә җирдән чыгардык. Алардан берсе өстенә икенчесе төзелеп үскән урлыкларны вә җимешләрне чыгарабыз, янә күп җимешле ботаклары җиргә якынлашкан хөрмә агачларын үстерәбез, һәм дә йөзем, зәйтүн, анар бакчаларын үстерәбез. Ул җимешләр төсе вә тәме белән бәгъзеләре бер-берсенә охшаган булыр, әмма бәгъзеләре бер-берсенә охшамаган булыр. Аларның җимешләнгән вә өлгергән вакытларында карагыз, ничек гаҗәеп җимешләнәләр һәм пешеп өлгерәләр. Дөрестлектә ул җимешләрнең шулай өлгерүендә ышанучы кешеләргә Аллаһу Тәгаләнең кудрәтен белергә дәлилләр бар. Адашкан кешеләр җиннәрне Аллаһуга тиңдәш кылалар. Хәлбуки аларны Аллаһ үзе халык кылды. Яна бернинди дәлилсез Аллаһуның угылы вә кызы бар дип, ялганны Аллаһуга нисбәт кылалар. Җаһилләр сыйфатлаган тиешсез сыйфатлардан Аллаһ бик тә пак вә андый кимчелектән бик тә югары. Бөтен барлыкны төзүче Аллаһ тәрбиячегездер. Илаһы булырга яраклы һичбер зат юк, мәгәр Аллаһ үзе генә. Ул һәр нәрсәне төзүче, аңа гыйбадәт кылыгыз. Вә ул һәр нәрсә өстеннән эш башкаручы. Аллаһу Тәгаләне күзләр ихата кыла алмас. Аны күрергә бернинди күз кадир булмас. Бәлки Аллаһ үзе күзләрне ихата кылыр, ягъни күзләрнең күрүен чылгап алыр вә ул һәр нәрсәдән хәбәрдар. Тәхқиқ, сезгә Раббыгыздан гакыл фикер күзе килде. Ул Коръән Кәрим. Берәү шул күз белән Коръән күрсәткән туры юлны күрсә, һәм шул юлдан адашмыйча барса, файдасы үзенә. Әмма берәү Коръәннән һәм Коръән күрсәткән туры юлдан суқыр булса, зарары үзенәдер. Юлсыз китеп адашыр һәм халак булыр. Мин сезнең гамәлләрегезгә сакчы түгел, фақат Аллаһ хөкемнәрен ирештерәмен, диде Мөхәммәд галәйһиссәлам. Әнә шулай аятларыбызны бәян итәбез, ягъни сезгә кирәк мәсьәләне ачыклыйбыз. Яна мөшрикләр: "Эй Мөхәммәд, син бу Коръәнне кемнән булса да күчереп сөйлисең", дип әйтсеннәр өчен. Аларның күңелләренә ирешми торган хакны бәян кылабыз. Гомумән белә торган кешеләргә шәригать хөкемнәрен бәян кылмаклыгыбыз өчен Коръәнне иңдердек. Раббыңнан ингән Коръән хөкемнәренә ияр. Бит Раббыңнан башка итагать кылырга, куллык күрсәтергә яраклы илаһы һич юк. Вә мөшрикләрдән кисел. Әгәр Аллаһ аларның мөшрик булуларын теләмәсә иде, әлбәттә мөшрик булмас иделәр. Сине аларга сакчы яки ихтиярлы кылмадык. Яна син аларны дингә көчләп кертүче вәкил түгелсең. Аллаһудан башка мөшрикләр табына торган сынымнарны сүкмәгез. Наданлыклары белән сезгә ачу итеп Аллаһуны сүгә башларлар. Мөшрикләргә сыннар гыйбадәтен зиннәтле иткәнебез кебек, һәр өммәткә үзләренең кылган гамәлләрен зиннәтле итеп күрсәттек. Соңрак аларның кайтачак урыны Аллаһугадыр. Аллаһ кылган эшләреннән хәбәр бирер.
Мөшрикләр, әгәр аларга Аллаһудан бер мөгъҗиза килсә, иман китерер идек дип Аллаһ исеме белән бик каты ант итәләр. Әйт, мөгъҗиза Аллаһ ихтыярында, теләсә бирер дип. И мөэминнәр, әгәр аларга мөгъҗиза бирелгәч иман китерәчәкләрен ничек беләсез? Юк, мөгъҗиза бирелсә дә иман китерәчәк түгелләр. Әүвәл мәртәбәдә мөгъҗизаны күреп тә иман китермәгәнлеге өчен, инде мөгъҗизаны күрүдән күзләрен дүндерәбез һәм аңлаудан күңелләрен авыштырабыз. Инде аларны азгынлыкларында калдырабыз. Туры юлны таба алмыйча хайран булып йөрерләр. Әгәр аларга күрсәтеп фәрештәләр иңдерсәк вә мәйетләрне тергезеп алар белән сөйләштерсәк һәм һәр нәрсәне аларның алларына каршы куйсак, аннары ул нәрсәләр Коръән Аллаһ китабы дип сөйләп торсалар да, имансызлар ышаначак түгелләр. Мәгәр Аллаһ теләгән кешеләр иман китерәчәкләр, ләкин аларның күбрәге җаһиллек кылалар. Коръән белән гамәл кылучыларның дошманнары булган кебек, әүвәлге пәйгамбәрләрнең дә яки аларның өммәтләренең дә дошманнары булды. Без аларга җини һәм әдәми шайтаннарны дошман кылдык. Ул шайтаннар алдана торган зарарлы сүзләрне файдалы күрсәтеп, бер-берсен вәсвәсә кылырлар. Мөселманнарны гомумән бөтен кешеләрне адаштыру өчен булган иң көчле коралы бидгать гамәлләрдер. Әгәр Раббың җини вә әдәми шайтаннарның вәсвәсә кылмауларын һәм кешеләрне аздырмауларын теләсә иде, әлбәттә вәсвәсә кылмас һәм аздырмас иделәр. Ул шайтаннардан һәм аларның Аллаһуга ифтира кылган ялган сүзләреннән кисел. Җини вә әдәми шайтаннар ахирет көненә ышанмаган кешеләрнең күңелләрен үзләре ягына аудару өчен аларга төрле ялган сүзләрне вәсвәсә кылырлар һәм кабул итсеннәр өчен вәсвәсәне күп кылырлар. Аларның бу эшләре башка кешеләрнең дә үзләре кебек үк шайтан булуларын теләгәннәре өчен. Коръән белән гамәл кылучы хак мөэмин, Коръән белән гамәл кылмаучы бидгатьчеләргә әйтер: Хак илә батил арасын айыручы һәм сезнең белән безнең арада булган хәлне ачыклаучы Коръәнне читкә куеп, адашкан кешеләрнең ялган сүзләрен, батил гамәлләрен диндә дәлил итеп алыйммы? Хәлбуки Аллаһу Тәгалә һәр нәрсәне яхшы төшендерүче һәм уң белән сулны ачык өйрәтүче Коръәнне сезгә иңдерде. Ягъни Коръән миңа гына түгел, ул сезгә дә, аның белән гамәл кылыгыз дип. Китап әһле Яһуд вә Насара Коръәннең хаклык белән Раббыңнан иңдерелгәнен әлбәттә беләләр, ләкин белә турып инкар итәләр. Син Коръән сүзләреннән шикләнүчеләрдән булма. Китергән хәбәрләре дөрестлек белән, бөтен хөкемнәре гаделлек белән Раббыңның сүзләре тәмам булды. Аның сүзләрен үзгәртүче һич юк, ул ишетүче, белүче. И Мөхәммәд галәйһиссәлам һәм аның өммәте, әгәр җир өстендәге кешеләрнең күбрәгенә иярсәң, я аларга итәгать итсәң, ул чагында алар сине Аллаһ юлыннан адаштырырлар. Чөнки күпчелек хакка иярми, бәлки сукыр занга, үлчәүсез фикергә иярә һәм алар һич кем түгелләр, фәкать хакны ялганлаучылар. Дөреслектә синең Раббың белә аның юлыннан адашкан кешене. Яна ул белә Коръән белән гамәл кылып һидаятта булганнарны да. И мөэминнәр, бугазлый торган хайваннарыгызны бисмиллаһи Аллаһу әкбәр дип бугазлап кына ашагыз. Әгәр аның аятләренә ышансагыз. Димәк, Аллаһ исеменнән башка бугазланган хайван итен ашаган кеше Аллаһның аятләренә ышанмаган буладыр. И мөэминнәр, хайваннарыгызны бисмиллаһи Аллаһу әкбәр дип бугазлап ашаудан сезне нәрсә тыя? Нинди гызыр бар? Бит Аллаһ сезгә нәрсәләр харам икәнлеген ачык аңлатты. Дуңгыз ите, бугаз каны, үлгән хайван ите, Аллаһ исеменнән башка бугазланган хайван ите һәм Аллаһудан башка берәр мәхлук өчен бугазланган хайван ите. Бу зикр ителгән нәрсәләр мөселманнар өчен һәр заманда, һәр кайда да харам. Мәгәр бу нәрсәләрне ашарга ярый ачка үлә башлаганда үлмәс өчен генә. Әлбәттә, күпләр дәлилсез һәм нәфис азгынлыклары белән кешеләрне туры юлдан вә хәләл ризыклардан адаштырырлар. Әлбәттә, Раббың белүчерәк харам нәрсәләрне хәләлгә чыгарып, читтән үтүчеләрне.
И мөэминнәр, гөнаһлы эшләрне күрсәтеп эшләүне дә, яшерен эшләүне дә куегыз, эшләмәгез. Гөнаһлы кәсеп итүчеләр нинди юл белән кәсеп итсәләр дә, гөнаһлары өчен тиздән җәза кылынырлар. Бугазланганда бисмиллаһи Аллаһу әкбәр дип әйтелмәгән хайван итен һич тә ашамагыз. Кафир бугазлаганны ашау әлбәттә бик яман эш. Аны ашаган кеше фасиктыр. Аллаһ фасикларны туры юлга салмас. Шайтаннар үзләренең дусларын сезгә каршы котыртырлар. Бисмилласыз бугазланган хайван итен ашарга ярый дип сезнең белән тартышсыннар өчен. Әгәр аларга итагать итсәгез, ягъни кафир бугазлаган хайван итен ашасагыз, әлбәттә мөшриксез. Әйе, бер кеше мәйет мисалында имансыз, белемсез иде. Без аны Коръән белән тергездек һәм аңа мәгърифәт, һидаят нурын бирдек. Шул нур белән кешеләр арасында ислам динен яктыртып йөрер, наданлык, һидаятсызлык караңгылыгында калып, шул караңгылыктан чыкмый торган кеше белән бер тигез булырмы? Әнә шулай Коръән белән гамәл кылучыларга яхшы эшләре зиннәтле күренсә, кафирләргә Аллаһуга каршы булган начар эшләре зиннәтле булып күренде. Әнә шулай һәр бер шәһәрдә залим хуҗаларны, түрәләрне бар иттек. Шул шәһәрләрдә мәкерлекләр кылсыннар өчен, кылган мәкерлекләренең зарары, һәлакәтлеге үзләренә булачак, ләкин сизмиләр. Әгәр кафирләргә аят килсә, алар әйтәләр: Аллаһуның рәсүлләренә бирелгәннең охшашы үзебезгә бирелгәнгә чаклы һич тә иман китермәбез дип. Пәйгамбәрлекне кайда, кемгә бирергә икәнлекне Аллаһ үзе белүчерәктер. Тәкәбберләнеп, Аллаһуга каршы мәкерләр кылганнары өчен тиздән Аллаһ алдында рисвайлык һәм каты газап ирешер. Аллаһу Тәгалә бер кешене һидаяткә, диндә туры юлга салырга теләсә, ислам дине өчен аның күкрәген ачып куяр. Яна Аллаһ бер кешене хак диннән адаштырырга теләсә, ул кешенең күкрәген тар, күңелен хактан шикләнүче кылыр. Шуннан соң бу кеше, күкрәге тар булу сәбәпле хаклыктан тыгызланып, Аллаһ хөкемнәрен яратмыйча, гүя күккә чыгардай булыр. Әнә шулай Аллаһу Тәгалә Коръән аятларына ышанмаган яки ышанып та аның белән гамәл кылмаган кешеләрнең күңелләренә кафирлек, мөшриклек яки мунафиклык нәҗесен салыр. Бу Коръән Кәрим ачык мәгънәле бүтән аятлары белән кешеләр өчен Раббыңның хак туры юлыдыр. Тәхқиқ аятларыбызны ачык бәян кылдык, яхшы аңлаттык вәгазьләнүчеләр өчен. Коръән белән вәгазьләнеп гамәл кылган хак мөселманнарга Раббылары хузурында тынычлык, иминлек йорты җәннәтләр бар. Вә ул Аллаһ кылган изге гамәлләре буенча аларның хуҗалары. Аллаһу Тәгалә кыямәт көнне кешеләрне һәм җиннәрне һәммәсен бер урынга җыяр һәм әйтер: "И җин таифасы, үзегезгә ияртеп, күп кешеләрне аздырдыгыз" дип. Вә җиннәргә дус булган кешеләр әйтерләр: "Эй Раббыбыз, бер-беребездән файдаландык. Ягъни җиннәр безне аздырып, теләкләренә ирештеләр. Без аларның вәсвәсәсе белән гөнаһлы эшләрне эшләп, нәфесләребез теләгәнне үтәдек, һәм шул рәвештә яшәгәнебез хәлдә аңсыздан син билгеләгән әҗәлләребезгә ирештек" дип. Аллаһ әйтер: "Сезнең урыныгыз җәһәннәм уты. Анда мәңге калырсыз. Мәгәр Аллаһ мәңгегә калмауны теләгән кеше мәңгегә калмас." Шайтан дусларын җәһәннәмгә салганыбыз кебек, дөньяда бәгъзе залим кавымны икенче залим кавымга ирекле кылырбыз, Аллаһуга карышып азгынлыкны кәсеп иткәннәре өчен. И җин вә кеше таифалары, сезгә безнең аятларыбызны укучы һәм менә шушы куркынычлы көнегезгә юлыгачагыгыз белән куркытучы рәсүлләр үз җинесегездән килмәдеме? Динсезләр әйтерләр: "Бәли, бүген без үз зарарыбызга шәһадәт бирәбез" дип. Аларны дөнья тереклеге алдады һәм кафир икәнлекләре белән шәһадәт бирделәр. Раббыңның рәсүлләр күндереп үзенең бүтән хөкемнәрен белдерүе, Аллаһ хөкемнәреннән хәбәрсез кешеләрне зулым белән һәлак итмәссезлеге өчендер. Дөньяда кылган саваплары вә гөнаһлары өчен ахирәттә һәр кеше өчен җәннәтләрдә һәм җәһәннәмдә төрле дәрәҗәләр булыр. Раббың кешеләрнең кылган эшләреннән гафил түгел. Синең Раббың байдыр,
Кешеләрнең гамәлләренә мохтаҗ түгел вә ул рәхмәт иясе. Әгәр Аллаһ теләсә, аңа итагать итмәгәнегез өчен сезне юк итәр дә, сезнең урыныгызга үзе теләгән затларны хуҗа кылыр. Үзегезне башка кавым балаларыннан бар иткән кебек. Әлбәттә, Аллаһудан вәгъдә ителгән газап киләчәк. Вә сез газаптан котылу өчен Аллаһуны гаҗиз итә алмассыз. И кавымым, үзегез теләгән урында, үзегез теләгәнчә батыл гамәлләрегезне кылыгыз. Тәхкыйк, мин Раббым кушкан хак гамәлләрне кылучымын, тиздән эшләрегезнең нәтиҗәсен белерсез. Җәннәт йорты кемгә булачагын ахирәттә хисап көнендә белерсез, әмма залимнәр исә әлбәттә Аллаһ газабыннан котыла алмаслар. Мөшрикләр Аллаһ үстергән игеннәрдән, 4 аяклы хайваннардан Аллаһуга өлеш кылдылар. Үз белдекләре белән бу иген вә бу хайван Аллаһ өлеше булыр, вә бу иген һәм бу хайван сыннарыбызның өлеше булыр диделәр. Сыннары өчен билгеләнгән игеннәрен һәм хайваннарын Аллаһ юлына бирмәс иделәр, әмма Аллаһ өлеше дип билгеләгән иген вә хайваннарын яхшы булсалар сыннары юлына бирер иделәр. Диндә булмаган нәрсәләрне Аллаһ исеменнән эшләүләре нинди кабахәт эш. Аллаһ белән сыннары арасында нәзерләрен уртак кылуны изге эш итеп күрсәткән кебек, шайтан мөшрикләргә үз балаларын үтерүне дә изге эш итеп күрсәтте. Бу кабахәт эшләре белән аларны һәлак итмәк вә Ибраһим галәйһиссәламнан калган хак динне шөбһәле итеп күрсәтмәк өчен. Әгәр Аллаһ теләсә, алар бу эшне эшләмәс иделәр. Инде син аларны вә аларның ифтира кылуларын куй. Аллаһуга тапшыр. Сыннар өчен билгеләнгән иген вә хайваннар харам. Ул нәрсәләрне һичкем ашамас, мәгәр без теләгән кешеләр, ягъни сыннарга хезмәт итүчеләр генә ашар дип, нәфес теләкләре белән батыл хөкемнәр чыгарырлар вә бәгъзе хайваннарга утыру, аркасына әйберләр йөкләү харам булды дип кырга чыгарып җибәрәләр. Дәхи хайванны бугазлаганда Аллаһ исемен әйтмичә, сыннар исемен әйтеп бугазларлар һәм Аллаһ шулай кушты дип Аллаһуга ялганны ифтира кылырлар. Шуның өчен Аллаһ тиздән аларны каты газап белән җәза кылыр. Яна әйттеләр: бу хайваннарның карынындагы туачак балалары ирләребезгә генә хәлал булып, хатыннарыбызга харамдыр. Әгәр үлсә, ул үлгән хайван иргә дә, хатынга да хәлал булыр дип, батыл хөкемнәрен дин хөкемнәре дип сыйфатлаганнар өчен тиздән җәза кылырбыз. Бит Аллаһ хөкем итүче вә белүче. Белемсез ахмаклык белән үз балаларын үзләре үтерүчеләр тәхкыйк һәлак булдылар. Һәм Аллаһ ризык кылып аларга хәлал нәрсәләрне үзләренә харам кылган кешеләр дә һәлак булдылар. Бу эшләрне Аллаһ шулай кушты дип, Аллаһуга ялганны ифтира кылганнары хәлдә. Тәхкыйк алар адаштылар һәм туры юлны табучы булмадылар. Аллаһу Тәгалә бөек вә түбән агачлы җимеш бакчаларын вә хөрмә агачларын һәм игеннәрне, төсләрен, тәмнәрен төрлечә итеп дәхи зәйтүн, гранат агачларын бер-берсенә охшаган вә охшамаган хәлләрендә халык кылды. Өлгергәч һәрберсенең җимешләрен ашагыз һәм уңышларын алганда тиешле өлешен садака итеп бирегез. Аллаһ биргән ризыкларны бернинди юл белән әрәм-шәрәм итмәгез. Бит Аллаһ әрәм итүчеләрне һич сөйми. Яна хайваннардан йөкләр күтәрә торганын һәм йоннарыннан түшәк ясала торганын халык кылды вә ашагыз, эчегез Аллаһ ризыкландырган хәлал пак ризыклардан вә шайтан эзенә иярмәгез. Ул сезгә ачык дошман. Аллаһу Тәгалә сезнең өчен 4 пар, 8 җенесне халык кылды. Аларны сезгә хәлал итте. Куй сарыктан 1 парны, кәҗәдән 1 парны. Әйт: Аллаһ куй вә кәҗә иркәкләрен һәм ана куйны вә ана кәҗәне харам кылдымы? Яки куй вә кәҗә карынындагы бәрәннәрне харам кылдымы? Әгәр буларны харам кылган булса, дәлилләрегезне миңа күрсәтегез, дөрес сөйләүчеләрдән булсагыз дип. Яна Аллаһ сезнең өчен ата дияне вә ана дияне һәм үгез белән сыерны халык кылды һәм хәлал итте. Әйт: ата дияне вә үгезне һәм ана дия белән сыерны яки аларның карыннарындагы балаларын Аллаһ харам кылдымы? Яки сез шаһид булдыгызмы Аллаһуның бу хакта васыят әйткән чагында?
Ягъни Аллаһның бу хайваннарны сезгә харам кылдым дигән сүзен ишеттегезме? Наданлык белән дәлилсез кешеләрне адаштыру өчен Аллаһуга ялганны ифтира кылган кеше хәтле залимрәк кеше булырмы? Әлбәттә, Аллаһу Тәгалә залимнәрне туры юлга салмас. Әйт, Аллаһудан миңа вахий кылынган Коръәндә тапмыймын ашаучыга ризык йөзеннән харам нәрсәне, мәгәр үлгән хайван, бугазлаганда аккан кан, дуңгыз ите һәм бугазлаганда Аллаһ исемен әйтмичә башка берәр мәхлук исемен әйтеп бугазланган хайван ите, буларны харам дип таптым дип. Берәү ашарга һич нәрсә тапмыйча, ашка үлү ихтималы булганда зарурат хәтлегенә ашаса, гөнаһ булмас. Бу хәлдә әлбәттә Раббың ярлыкаучы һәм рәхимле. Дәһи яһүдләргә һәрбер тырнаклы хайванны харам кылдык. Яна сыер вә куй майларын аларга харам кылдык, мәгәр сыер белән куйның арка майларын, эчәкләре өстендәге майларын вә сөякләренә аралашкан майны аларга хәлал иттек. Бу хөкемебез аларга җәза булды явызлыклары өчен. Вә без тәхқиқ сүзебездә вә хөкемебездә туры торучыбыз. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, әгәр кафирләр сине ялганчы дисәләр, син аларга әйт: Раббыгыз киң рәхмәт иясе. Сезне дөньяда газап кылырга ашыкмас, әмма ахирәттә Аллаһның газабы залим кавемнәрдән кире китмәс. Мөшрикләр тиздән әйтерләр: әгәр Аллаһ теләгән булса иде безнең мөшрик булмавыбызны, үзебездә һәм ата-балаларыбызда Аллаһуга һич нәрсәне тиңдәш кылмаган булыр идек. Һәм Аллаһ харам кылмаган нәрсәләрне берсендә харам кылмаган булыр идек дип. Соңгы мөшрикләр Пәйгамбәрләрне ялганга тоткан кебек, әүвәлге мөшрикләр дә ялганга тоттылар, хәтта газабыбызны татыганчы. Әйт, сүзләрегезне вә кылган эшләрегезне дөрестләргә дәлилләрегез бармы? Әгәр булса, безгә чыгарып күрсәтегез. Сез хак булган дәлилләргә иярмисез, фақат сукыр җаныгызга иярәсез. Яна сез һич кем түгел, мәгәр ялганчыларсыз. Хак булган көчле дәлил Аллаһ дәлиле. Әгәр Аллаһ теләсә иде, әлбәттә һәммәләрегезне дә туры юлга күндерер иде. Әйт, хайваннардан вә игеннәрдән Аллаһ кайберләрен харам кылдым дип шаһадат бирүче шаһидләрегезне китерегез. Әгәр Аллаһ харам дип әйткән булса, дәлилне күрсәтсеннәр дип. Ялганга шаһадат бирсәләр, әмма син алар белән шаһадат бирмә. Ягъни ялган сүзләрен тасдиq кылма вә аятларыбызны ялган диюче һәм ахирәткә ышанмаучыларның нәфис хаваларына иярмә. Алар кылганны кылма. Әле алар үзләрен тәрбия кылучы Аллаһуны сыннары белән бер тигез күрәләр. Әйт, килегез минем яныма. Аллаһ харам кылган нәрсәләрне сезгә укырмын. Аллаһуга һич кемне һич нәрсәне тиңдәш кылмаска һәм ата-анага изгелек итәргә әмер кылды. Дәхи аш булудан яки тәрбияләп үстерү мәшәкатеннән куркып, балаларыгызны үтермәгез диде. Бит сезне дә вә балаларыгызны да без ризыкландырабыз. Һәм зина кылу кебек фәхиш эшләрнең ачык эшләнә торганнарына да, яшерен эшләнә торганнарына да якын бармагыз. Һәм дә Аллаһ кеше үтерүне харам кылды. Кеше үтермәгез, мәгәр үтерергә тиешле булса гына үтерегез. Бу эшләр белән Раббыгыз сезгә васыят вә әмер кылды, шаят аңларсыз. Дәхи ятим бала малына якын бармагыз, мәгәр гаделлек белән генә барыгыз. Ягъни үз малларын үзләре генә файдалансын өчен ятимнәр эшенә катнашыгыз. Үсеп җиткәннәренә чаклы малларын саклагыз, үсеп җитсәләр малларын үзләренә тапшырырсыз. Яна сәүдә эшләрендә, алыш-бирешләрдә һәм төрле үлчәүләрегез төзек булсын һәм гадел үлчәгез. Аллаһ һич кемгә көче җитмәгәнне йөкләми, мәгәр көче җиткәнне генә. Хөкем иткәндә якын кардәшләрегез булса да, гаделлек белән хөкем итегез вә Аллаһуга биргән гәһәтләрегезне үтәгез. Булар Аллаһның сезгә васыяте вә вәгъзе, шаят вәгъзләнерсез. Коръән белән күрсәткән бу юлым тәхқиқ сезнең өчен туры юлымдыр. Шул туры юлга кирегез. Вә мин күрсәткән юлдан башка юлга кирмәгез. Әгәр башка юлларга кирсәгез, ул юллар сезне Аллаһ юлыннан айырырлар. Мәсәлән, бидгать гамәлләр Аллаһ юлыннан
башка юлдыр. Аллаһ сезгә Коръән белән юл күрсәтеп, шул юлдан барырга әмер кылды. Әмма башка юлга китүдән тыйды. Шаят башка юлга китеп, һәлак булудан сакланырсыз. Соңра Мусага изге гамәл кылучылар өчен һәр нәрсәне тулысынча аңлатучы китапны бирдек. Ул китап һидаят һәм рәхмәт итеп бирелде. Шаят Раббыларына юлыгачакларына ышанырлар. Без иңдергән бу Коръән аның белән гамәл кылучыга мүбәрәк. Шулай булгач, аның һәр хөкеменә иярегез, әмма башка юлга китеп адашудан сакланыгыз, шаят рәхмәт ителерсез. Сезгә Коръәнне иңдердек, ахирәттә хисап көнендә, и Раббыбыз, син безгә әүвәл 2 таифәгә, ягъни Яһуд белән Насарага китап иңдердең, без аларның Тәурат, Инҗилен укый алмаганга гафил булдык дип әйтмәвегез өчен. Яки әгәр безгә китап иңдерелгән булса, әлбәттә Яһуд вә Насарага караганда да туры юлга күнегүчәнрәк булыр идек дип әйтмәү өчен Коръәнне иңдердек. Бит тәхқиқ Раббыгыздан сезгә һәр нәрсәне ачыклаучы Коръән исемле китап. Ул аның белән гамәл кылучыларга һидаят вә рәхмәт булып килде. Аллаһу Тәгаләнең аятларын ялган диюче кеше хәтле залимрәк кеше булырмы? Вә ул залим Коръән белән гамәл кылудан баш тарта. Аятларыбыздан баш тарткан кешеләрне, ягъни харамнардан сакланмау, фарызларны үтәмәү, аятлардан баш тарту була. Тиздән аларны яман газап белән җәза кылырбыз баш тартканнары өчен. Аллаһудан Коръән килгәннән соң да аның белән гамәл кылмыйча тагын нәрсә көтәләр? Әлбәттә, Коръән белән гамәл кылмыйча газап фәрештәсенең килүен көтәләр. Ягъни Раббының газап белән килүен көтәләр. Яки кыямәт көне кебек Раббыңның бәгъзе галәмәтләрен көтәләр. Раббыңның бәгъзе галәмәтләре килгән көндә һич кемнең иман китерүе файда бирмәс. Ягъни үлем куркынычларын күргәч кенә яки картлык зәгыйфлегенә ирешкәч кенә иман китереп маташуның һич файдасы булмас. Яки әввәлрәк иман китергән, ләкин харамнардан тәүбә итмәгән һәм фарызларны үтәмәгән, коры иман сүзләрен әйтеп яшәүе янә файда бирмәс. Әйт, көтегез Аллаһ газабын дип. Без әлбәттә аларны газап белән көтәбез. Тәкъвасыз мөселманнар Аллаһ төзеп биргән хак динне төрле кисәкләргә бүлделәр һәм төрле батил мәзһәб ияләре булдылар. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, син аларның һичбер эшләре турында соралачак түгелсең. Аларның эшләре Аллаһуга тапшырылмыштыр. Соңра Аллаһ үзләренә кылган эшләре белән хәбәр бирер. Бер мөмин Аллаһу хузурына изге гамәлләр белән килсә, ул мөмингә изгелекләре 10 тапкыр арттырылыр. Вә бер кеше явыз эшләр белән килсә, кылган гөнаһы бәрабәрендә генә җәза кылыныр һәм Аллаһ гөнаһларын арттыру белән зулым ителмәсләр. Әйт, и Мөхәммәд галәйһиссәлам, Раббым мине күндерде чын туры юлга, кыямәткә каим булган хак дингә күндерде һәм батилдән хак тарафына нык авышкан Ибраһим милләтенә күндерде. Ул Ибраһим мөшрикләрдән булмады, ягъни Аллаһуга һич кемне һич нәрсәне тиңдәш итмәде. Әйт, укыган намазларым вә бугазлаган курбаннарым фақат Аллаһ ризалыгы өчен генә эшләнәләр, вә тире булуым һәм үлмәклегем бөтен галәмнәрне тәрбия кылучы Аллаһу Тәгалә эшедер. Аллаһуның һич тиңдәше юк. Вә мин һич кемне һич нәрсәне аңа тиңдәш кылмаска, фақат Аллаһуга гына халис кул булырга аның тарафыннан буйрылдым, һәм мин мөселманнарның әүвәлемен. Әйт, Аллаһудан башка бер мәхлукны үземне тәрбия итүче итеп алыйммы? Бөтен вөҗүднең, бөтен мәхлукның тәрбиячесе Аллаһ үзе генә була торып, һәрбер кеше ни кылса да үзе өчен генә кыладыр, һәм гөнаһ йөген йөкләүче кеше башка һичбер кешенең гөнаһ йөген йөкләп алмас. Соңра кайтачак урыныгыз Аллаһ хузурында. Аллаһ динендә ихтилаф кылышканыгыз белән үзегезгә хәбәр бирер. Сезләрне җиргә халифа итүче Аллаһ дәрәҗәләрдә бәгъзеләрегездән югары күтәрде, сезгә биргән нигъмәтләре хакында барыгызны да санамак өчен. Дөреслектә, синең Раббың итагать итмәгәннәрдән ашыгып үч алучыдыр, вә әлбәттә ул итагать белән төзелгәннәрне ярлыкаучы, рәхимле.